ТНВ каналының җитәкчелеге бу. Лилия Кадырова. Рәхмәт аңа. Рөхсәт итсәгез әйтермен. Исәнмесез, хөрмәтле команда, исәнмесез, Илсөя апа, исәнмесез, татар тамашачысы, кадерле тамашачылар. Бик шатмын бүгенге концертта булырга. Һәм гомумән сезгә сокланмаган кеше юктыр инде, Илсөя апа. Мин сезгә артист буларак кына түгел, ә сез бит менә чын-чынлап көлдән учак булган хатын-кыз. Кая учак, янгын, пожар булган хатын-кыз. Сезгә сокланмыйча мөмкин түгел. Сез искиткеч, сез гаҗәеп. Татар сәнгатенең, татар эстрадасының йөзек кашы булып әле озын-озак еллар шундый зур, матур, дәртле, профессионал командагыз белән татар тамашачысына хезмәт итәргә насыйп булсын. Без балаларыбызның чыгарылыш кичәсендә әле сезнең матур җырларыгызга дәртле итеп биергә насыйп булсын. Без дә яшь булыйк, сез дә яшь булыгыз. Бүген репетициядән килдем. Шомырт чәчәге мәктәп бакчасының шомыртларын мәҗбүр иттеләр җырларга һәм шул җырга номер куерга. Ә иң кызыгы, бөтен ата-аналар ул җырны яттан белә. Сез чыннан да халыкныкы, сез үзебезнеке, без сезне яратабыз, хөрмәт итәбез. Җан тынычлыгы, рәхәтләнеп эшләргә дә эшләргә әле сезгә. Исән-сау булыгыз. Лилия, хәтерлисеңме, моннан ничә еллар икән, моннан бер бер сигез еллар элек Лилия миннән бик зур гына интервью алган иде, бик тирән генә сөйләшеп утырган идек. Интервьюның азагында икәү капланышып елаган идек, беркайчан нормально булыр әле барысы да дип, чөнки күңел тулган чагы аның һәм минем дә нормально. Җайланды.